Адам белән Хава тапшуында Әлфия Авзалова. Картая министің йөрәк дигәч тә, иң беренче Әлфия апа Авзалова искә төшә. Әле күптән түгел генә 75 яшьлек зур юбилейын бәйрәм иткән Әлфия апа белән яшь чакларын, яшьлек мәхәббәтләрен искә төшердек. Әлфия апа, менә шул 16 яшьләрдә сез ниндирәк кыз идегез? Шаянмы бүгенге кебек, шулкмы? Бик Җитдиме? Мин аш тук булсам да, 3 көн ашамаган чакларым булды. Ну, көлеп яшәдем. Гел шатыйгыз. Шат булдым. Аш булсам да бит. Мен үземнең кияргә булмаса да, мине җегетләр ярата иде. Әлфия апа, ничек уйлыйсыз, нигә сезне яраттылар икән шул кадәр? Ничек инде яраттылар? Шибәр булгангамы? Мен Шибәр түгелме? шибәр түгел. Мен шибәр түгел, мен дөресен әйткәндә сәхнәгә дә чыксам да мәхәббәтле, сөйкемле. Әлфия апа, чынлап гашык булуыгыз качан булды? Менә чынлап гашык булдым, иптәш иргә бардым бит әле мен әз генә. Ничә яшьтә бардыгыз? Мен хәзер әйтәм, Шамалап 21дәме? 21дә. Кемгә чыктыгыз, Әлфия апа? Беренче ирегез була инде бу. Беренче ир булды. Заводта эшләде, ул институт битергән, 13 яшькә мин яшь идем. Аннан. Бик ярату билгесе булмады. Сезнең яктан. Минем яктан. Ну, bir бәбе китердем, güzelне, зур кызымны. Ну, 7 ел тордым. Яратмыйча гына тордыгыз. Яратмыйча. 7 ел ничек яшәдегез? Әйбәт яшәдегезме? Матур яшәдегезме? Шул матур яшәд бит. Артист инде ничек инде чыга да китә. Кайта. Алайса бу исем өчен генә яшәү булды инде. Соң инде дөресен әйткәндә шата алмадым. Ярата алмадым. Шуңа аерылдыгызмы, Әлфия апа? Аерылдым. Үземә ышанып, аерылдым да куйдым балам белән. Bir бала бар иде. Әлфия апа, кем өчен аерылдыгыз? Булай гына аерылдыгызмы? Бер кеше өчен аерылдыгызмы? Bir кеше өчен аерылдым. Ул көнләшә торган булды. Барышып алдык әзгенә. Икенче тапкыр кияүгә чыктыгыз. Икенче. Ну, Зөлфияны алып кайттым бит шуннан. Ансы исеме ничек? Ансы кем икенчесе? Гомәр. Икенче ирегез була инде. Ну, аны санга саныйсым килми теге. Шутка кертәс килми. Көнләшә иде сразу Аерылдыгыз. Баланы таптым, конечно. Сразу аерылдым бала тапкачта. Аерылырга миңа бек зур кеше ярдәм итте. Мине яратучы 22 ел яратучы табылды 22 ел. Только дусларча. Мәхәббәт булды. Ну, иләнү барышу булмады. Менә шушы җегет белән 21 ел, почти 22 ел дус булып йөрдек. Сезне яраткан егет белән. Мин дә яраттым аны, ул да яраткандыр дип уйлыймын. Бик. Яратмаса йөрмәс иде инде, Әлфия апа. Сын, конечно. Әлфия апа, димәк сез балаларыгыз өчен кияүгә чыкмадыгызны бүтән кешегә? Балаларымны, чтобы икенче кешене әти-мәти дип әйтәсе китермәдек. Мин әйттем, бик узакка китте, дуслашу китте, иләнегез дидем. Пожалуйста, илән, мин әйтәм. Сезгә түгел инде. Миңа түгел. Бүтән кешегә әйләнергә Миңа юк. Минем 2 балам бар, значит мен 2 баламны аңа тагырга тиешмен. Кирәкми, үзем үстердем, Аллага шөкер. Үзем үстердем, үзем укыттым балаларымны, шөкер. Әлфия апа, алайсаң теге егетне яратсагыз да аңа бүтән кешегә әйләнергә куштыгыз инде. Әлфия апа, шулай дип ул бүтән кешегә әйләндеме? Иләнде, икене иләнде даже. Сез еламадыгызмы соң, Әлфия? Җыламадым. Мен җырлый торган Соң ярата идем дидегез бит. Бәтеш. Яраткачтан бит яратуның шиге булырга тиеш. Кешегә иләнергә кирәк. Яратам дисең син шуның өчен бардың ямны онытам дисең син. Юберкам син онытма дөньяны шул дөньяда. Мин яшим бит онытма син
Мында инде хәзер бүтән халык була сезнең Илһам абый белән булган мәхәббәтегез турында шулай бит. Сөйләп алыйк инде бераз. Мин бит эшлидерим. Әле 3 ел гына эстрадага чыгып, ансамбльдән. Аннан Илһам абый килде филармонияга. И филармониядә без 2 бригаданы берләштердек. Шулай иттереп, Илһам абыйыбыз белән 3 ел эшләдем аның белән. Бер группада бергә Бер гастроль. группада, бер Бергә бер гастроль. сердә, әйе. Әлфия апа, арада мәхәббәт булгандыр инде әлбәттә. Булды, конечно. Әлфия апа, менә сезне Илһам өчен аерылган диләр, теге ирдән. Дөресме? Илһам өчен аерылмыйшы. Өмет иткән шул. Өйләнешербез дип. Әйе. Илһам абый әйткән диләр, мин сиңа өйләнерим, йөгең бик зур дип әйткән диләр. Дөресме? Әлфия ди. Менә өйләнерим, балаларың да үсеп килә ди. Ну, йөгең йөк түгел. Багаж. Багажың зур ди. Багаж. Миңа багажың ди. Әлфия апа, Алла, мен әйтәм, багаж. Балалар үсәр дә китәләр. Әле үскәнче ди. Шундай, менә шундай сүзләр сөйләшә торган. бу алдан уйлый торган кеше инде бу. Алдан артын уйлый торган кеше бу. Ойлай торган. Әлфия апа, менә сез Илһам абый белән 3 ел бергә йөрдегез дә, аннары аерым группаларга әйләндегез, әйе? Аерым төркемнәргә. Әйе. Аерым җырлап китү авыр булмадымы? Юк, рәхәтләндереп. 3-4 концерт бирәм колхозда. Менә. Тагын өлгерәбез. Оказывается, Илһамда туры 2-3 биреп ята икән. Бу көненә индеме? Көненә. Көнчеллек. Ярыша башладыгыз. Ярыша башладык. Бул инде ярышу дип уйламагандыр. Сез шулай уйладыгыз. Әмин. Әйе, мин әйтәм, 3 концерт бирәм. Әлфия апа, сез инде менә Илһам абый күреп соклансын өчен шулай эшләдегез инде. Шулай тырыштыгыз Шулай алайса. тырыштык инде. Димәк, монда мәхәббәт көч биреп торган була бит инде. Соң минекен мәхәббәтем кишле булды. Димәк, Өметне изми тордым. Ну, бик акыллы кеше. Эләктереп булмады. Илһам абыйны. Әйе. Сиям бел сине, сиям гел сине, маңзарларымнан, киям шул инде, маңзарларымнан, киям шул инде, гүлкәем бәгырем, нишлим соң инде. Бүгенге көндә Илһам абый белән телефоннан булса да сөйләшәсезме? Аның менән ничек сөйләшмәскә? Безнең бит ул шул кадәр не түгел, дошманлык түгел, кочаклашып, бүлмәсенә кереп, шаярып, кочаклашып, һәр вакыт теге. Дусларша инде. Дусларша бик нык. Әйе. Әлфия апа, соң ул мәхәббәт хәзер дә күңелдә сакланмыймы түрендә берәр? Яшерен генә. Менә мин нидә басып тордым. Бер 2 ел элек тордым да. Илһам уже килде филармонияга. Килде дә. Шулай карады да миңа. Шундый итеп. Җыласы да килә. Менә былай ди. Хәзер әйтәм. Сүзен җырын җырлады. Ойли Марфуга, тотмадың беләгемнән, суга төшә яздым, тотмадың беләгемнән, ди. Дип җырлады. Әлфия апа, димәк алайсаң, күңелегездә ниндидер хис сакланып калган дигән сүз бит инде бу. Менә сез бит әйтегез, Әйе. барыбер саклана торган әйбер инде бу. Яшереп куйган очракта да саклана торган. Саклана торган, һәр вакыт саклана торган. Илһамга зур уважение, бек нык Зур хисләр. хисләр һаман Саклана әлбәттә. саклана торган. Sulu
Әлфия Авзаловаға берілген мақтаулы исемләрне, орден медальләрне санап бітерлік кенә түгел. Ләкин иң зур исем, иң зур бүләк халык мәхәббәтедер мөгаен. Инде 57 елдан артык Әлфия апа сәхнәгә чыккан саен, тамашачы аны алкышлар белән каршы ала. Әлфия апа дигәч тә нинди сүзләр күңелегезгә килә? Әлфия апа дигәчтә бөтен дөнья күз алдына килеп баса. Әлфия апа яктырып китә. Әлфия Авзалова алып келді татар эстрадасына менә шушы театральность дип әйтик инде, театрлык артисты алып келді. Аны тавышы турында әйтәсе дә юк инде. Тормышка гашыйк ул. Чыннан да аның менә җырлаган вакытта да инде яше дә бар. Ходай маллакай менә инде сәламәтлек бирсен, һәр вакытта да моң ургылып тора. Әлфия апаны тыңлаган сайын тыңлыйсы килә. Потому что аның җырлары яшәячәк, аларның күк яшәргә көч бирә. Мәшһүр дип әйтә алам мин һәр вакыт. Әйтәм, чын күңелле әйтәм Илһам абыйга, инде легендар дип инде Әлфия апага әйтәм. Әлфия апа үзе бик күп авырлыклар күреп үссе дә, ул бик юмарной кеше. Аның белән юлга чыксаң да, утырып сөйләшсәң дә, бөтен кайгыларың бетә. Эчендә әллә нәрсәләр янса да, һәр вакытта елмаеп, менә булганга риза була торган кеше. Әлфия апаның җырлары яшәгән ди торган җырлар инде. Ул мәңгелек. И самая бәхетле женщина, самая красавица. Кирәве, менә шул 30 еллык бергә эшләгән иҗат гомерегезне Әлфия апа белән ничегрәк әйтерегез, бер-ике сүз белән генә. Мин беләсезме, мин тормышымның менә шушы иң яхшы, иң гүзәл, иң истә калган, яхшы яктан истә калган бер кисәге дип атар идем. Без менә яшьҗырлар өчен ул Әлфия апа буй җитмәслек шәхес. Ул чыккан сәхнәгә чыгу менә яшьҗырчы өчен ул бик зур бәхет. Ул яраттыра белә. Әлфия апаның менә бөтен кеше шундадыр. Ул бөтен кеше белән үзенең тамашасы кебек, туганы кебек иттереп шундый җылы мөнәсәбәттә шуңа күрә Әлфия апаның гомердә дә искерәсе юк, шуның өстенә ул бик көчле талант иясе дә. Суларда агып югалмый үткәннәр заманның. Гасырларда мәңге калыр Әлфия апа җырлары. Әлфия апа, ул безнең чынлап та бүгенгесе менә шушы булгавыр заманда безнең адаштырмас бер көч дияр идем мин аны. Әлфия апа, ул безнең өчен, ул татар халкы өчен, татар дөньясы өчен ул зур бәйрәм ясый торган бер шәхес. Шын мәгънәсендә тормышның ачысын төшесен тоеп үскән Әлфия апа өчен бүгенге проблемалар юк бар кебек кенә. Авырлык килгән саен күңел төшенкелегенә бирелүчеләргә нәкъ менә Әлфия ападан үрнәк алырга була. Әлфия апа, күңелегездә нинди хисләр бүгенге көндә? Бүгенге көннең эчендә инде шатлыклы, шулайдан 75 яшь, конечно, зуррак. Аны мин уйламыйм да. Үзегездә ничәдә дип хис итәсез? Hə? Үзегездә ничәдә дип хис итәсез? Үземнеме? 55 яшь. 55 яшьтәгенә әле мин дип барам. Әле битләрендә бит шып-шыма бит менә бит. Менә шып-шыма бит. Менә сезне әйттеләр, гел шат күңелле дип. Шулай да сезнең дә проблемаларыгыз, борчылган чакларыгыз бардыр бит. Гел шат күңелле булуның сире нәрсәдә? Гел шат булуның уйланмаска. Уйлану кирәкме тирәнтен уйлану. Шаярып яшәргә кирәк. Шаярып яшәсем килә минем. Һәм шаярып та яшимен дә. Гастрольләргә чыгып китәсегез килеп торамы? Уфала тагы чыгасы килә дип уйлыйсыз? Көтеп ала алмыймын. Чыгып китәргә әзерләнәм, рәхәтләнеп. Sen
Әлфия апа бик бүйек кеше бит инде олаймы. Миңа калса зыялы кешеләр гади булалар алар. Менә шул гадилеге белән аерылып тора ул. Администратор буларак бит инде миңа аларны оештыру, урнаштыру, шундый эшләр башкарырга туры килә дип әйтәм. Таләпләр куймыймы? Таләпләр куймый. Бернинди таләп куймый ул. Ни кушсаң шуны эшли дип әйтеп, ят дисәң ята, тор дисәң тора, кая утырсаң шунда утыра, кайчан бар дисәң шунда бара дип әйтәм. Аның белән эшләргә бик җайлы миңа. Миңа Әлфия апаның тагын шул ягы сокландыра име. Әлфия апа башкалар кебек паникага бирелмәй ул бер кайчанда. Юк анда андый гадәт. Әгәр дә була икән ниндидер борчылулар ниләр, уларны һәр вакыт бер кешегә дә күрсәтмәй. Ул шул менә борчылуларны, ниндидер проблемаларны уен көлке белән бәйләп җибәрә ала. Бик сабыр, бик түземле кеше. Менә без бит инде гастрольдә йөрибез. 2000 километр туктамыйча Сибирләрне, менә Петербургларны әйләнеп кайттык. Ул бер кайчан да зарланмый. Ул сәхнәгә чыгуга бөтен халык дәррәү баса. Сәхнәгә килеп чыга бит андагы энергетика дип әйтим, андагы энергия менә сәхнәне әйләндереп сала шушы яшендә. Әлфия апаның язмашы ул нәкъ безнең халыкның язмашы шикелле. Ул ачлыгында, ялангачлыгында, хәсрәтендә, михнәтендә искиткеч күп күргән, ятим дә үскән. Менә безнең халыкның язмышында нәрсә булган, нинди авырлыклар булган, аның да язмышында шул нәрсәләр кабатланган шикелле. Әмма менә бүгенге көндә карап торам, шушлай күп авырлыклар күреп тә Әлфия апа һаман да моңлы булып, дәртле булып, җырлы булып, шатлыклы сүзләр сөйләп, матур сүзләр сөйләп, шул хәтле оптимистик рухта алга карап яши. Tağda süsler düşmanına, gökyüzünde yıldızlar. Yıldız yanar benim yürek, gözünü sağınıp sızlar. Uçuratsam da min başkanı, gözünü sağına güne. Тамакта нашар авыруына булмасын димен. Sizin bu vaqt менә анда нашар авыру. Монда бит кистеләр. Кисеп алдылар. Вакытында алганнар. Әлфия апа аннан терелеп китү авыр булмадымы? Курыккан идегезме? Куйруктым инде, башларны алдылар, шешләр кыйылды. Бер шешсез калдым, бер шешсез. Шунда гына җыладым. 9 ел уже. Бу ишергәйме? Bu şirge. Ondan tağın insult buldu. Kitirip berdi әле тегене де бардым. Кипрда. Анда бит 50 градус жылылык. Бик не булды. Әзрәк зыяны бар. Бар, һаман да бар әзрәк. Әлфия апа, шуда сез менә авырып концертыгызны үзгәнегез булдымы? Гомергә дә. Хәзер кире әйләнеп чыннан да кайта торган булса, кайсы вакытыгызга кайтырыгыз? Минме? Яшьлегем дип әйтә алмыймын. Яшьлек миңа авыр булды. Шуның өчен яшьлегемә кире кайтыр идем түгел. Кайтмыйм.
Pek eyvet yaşayım hazırgi. Yaşlığım. Hazırgi Ilığaygan günlerimde ıcmaq ortasında yaşayımın Elfiye apağız. Icmaq bu. Allah'a şükür. Elfiye apa, mine siz bitinde şul derecede meşhur kişi bugünkü günde. Evet. Özünüzün mine burun köterip, min Elfiye biteli deyip birersine irinde şuğunuz mümkün mü? Yok. Öz ömrüme prastoy buldum. Demek bir koşan da erilenmediniz. Yok. Ömürge de erilenmedim. Гадилек боюнча анага тиңләштерер кеше юк, чөнки Әлфия апа минемчә ул кешене кеше иттереп кабул итә торган, менә табигатьтә сирәк очрый торган кешеләрнең берсе. Бу ул яктан да аның таланты бик каты көчле. Ул бер вакытта да кеше турында начар сөйли торган кеше түгел. Ул һәр вакытта кешене аңлап, әгәр дә начар сөйләгән кеше булса, ул аны ишетмәмешкә салыша, күрмәмешкә салыша, әйтми ул турыда. Әлфия апа, менә сезне бер кошан да гайбәт сөйләмидиләр. Ömrümde de silemeyim, gaybet silemeyim. Ondan sonra elle işittin mi sen şulay bildi, bulay bildi, tigiler bildi, bulay bildiler, işip yattılar, tigiler etti, bulay etti, tigiler. Men işitmedim, men eytem, işitmedim. Elle mi eytem, silegendir, art bilen tırgamındır, işitmegenmendir, men eytem. Mine şulay. Elfiye apa, siz mine keyfiniz düşkünde de sizdirmişe kalasız mı? Elle kişi bir ortaklaşasız mı? Ortaklaşmayayım da. Sizdirmisiz. Sizdirme, önerseme indi. Onu tabına koyam indi. Onu indi söz etseler de. Üstürep yürümeyimin. Üstürep. Özünüze gerekmegen hislerini yürütmeysiz. Yok, yürütmeyim, yok. Senglem yok. Eniği sorunda niye eğitirdiniz? Nindirek eniği, nindi hatun? Eni, özü şunday, bilesiniz mi? Şayan da. Yumart. Bik kızık, bik yemli. Eni eyti, mine tırış bulganға, şoňa göre Allah'a Teala mine yarata diye. Şoňa göre birip tıra diye meňe bütün tilegen eýberimni diýip şulay aýtyp eýtäýindi. Elfiye apana niçe gidip süýündirip bola? Anın işin süýünü bütün biz birge jylyşyp, şeýler işip, yani bizge peremeşler ýasap, temnittirip sütlü şeyler işip, yine şu en zor bäxit onun için. Bäxitli kartlyk tileybiz. Endi bizning yaratgan danlykly, atkazangan artistimiz sağ selamet bolsun, bäxitli bolsun. Elfiye'ge min uzun ömür, sağlık, selametlik, köngül tınışığı, can tınışığı verip, kadirli eni, kadirli deveni bulup yaşasın, yüzge hatı yaşasın, kaygı hasret görmesin, canı tınış bulsun, köngülü tınış bulsun, turmuşunda bereketli bulsun, iller iminli bulup sağ selamet yaşarga nasip etsin. Ona sağlık, selametlik dileybiz. Uzun icadi ömür, Әлі шақты yıllar ул безне үзенең дәртле җырлары белән яшәргә рухландырып, шатландырып яшасын иде. Гомер итәргә кирәк әле. Мин әле уйлап торам, 80-гә дә җитеп куярмын. Ишеп, 85-ке 90-га? 90 кирәкме? Кирәкме? Кирәкме. 85 булса яхшы инде. Менә 85 яшәп, халкыма хезмәт итәргә тырышабыз әле. Allah verse. Allah verse. Allah verse. Әлфия апа, siz нәq үз җырларыгыз кебек, шаян да, халыкчан да, мәхәббәтле дә. Нәq шул җырларыгыз кебек, озын гомер телибез сезгә. Тамашачы мәхәббәтенә кыенып, бик узак җырлап яшәргә язсын. Әни, без сине бик яратабыз. Син безгә бик кирәк. Озын гомерләр сиңа, әни. Çiçekler gibi kar yağar.